21 апрельдә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббәров видео элемтә режимында журналистлар белән очрашты. Республикада чәчүлек мәйданы 2,8 миллион гектар мәйдан тәшкил итә. Әлеге күрсәткеч узган елгы дәрәҗәдә. Бүгенгә сабан культуралары 157 мең гектарда чәчелгән. Югары эш темплары Зәй, Буа, Азнакай, Нурлат һәм башка районнарда күзәтелә. Зәй районында 14800 гектарда арпа чәчелде. Бу барлык мәйданның 33%-ында эш башкарылган дигән сүз. Шулай ук басуларга чөгендер, люцерна һәм орлыкка горчица чәчелә башлады. Чәчү кампаниясында 11 мең трактор, 6 мең чәчкеш, 5 меңнән артык культиватор һәм 680 чәчү комплексы җәлеп ителгән. Районда исә чәчүдә 150 агрегат катнаша, шуның 15-е заманча трактор белән киләнгән чәчү комплексы. Авыл хуҗалыгы культураларының югары уңышы нигезен минераль ашламалар тәшкил итә. Алар уңышны арттырып кына калмый, аның сыйфатын да яхшырта. Накоплено 54,9 Республикада 1 гектарга 54,9 килограмм ашлама тупланган, уңыш өчен кимендә 1 гектарга 70 килограмм ашлама кертү планлаштырыла. 10 район күрсәткечләрен әлеге планкага җиткерде, ди Марат Җәббәров. Министр чыгышында быелга каралган дәүләт ярдәме, ташламалы кредитлар, агроиминләштерү, ягулык белән тәэмин итү, санитар чаралар һәм аларны профилактикалау, шәһәр халкын җәйге авыл эшләре белән тәэмин итү программасы һәм министрлыкта кол үзәге төзелү турында сөйләде. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.